الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Barcha ғаламларны юқтан бар қылып, бізні өзінің шексіз неғметлерінде, бізні өзінің халал болған сый-хөрмәтләрендә яшатучы, бірден бір Раббыбыз, бірден бір хақ иләһебез болған Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, барча мақтау ва улуғлауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, безнең өчен иң кадерле, иң сөекле зат булган, иң кадерле, иң сөекле остаз булган, Аллаһ Тәгаләнең иң хөрмәтле мәхлугы булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Шулай ук Аллаһның шушы хак динен, сөекле пәйгамбәребез калдырган юлны кыямәт көненәчә дәвам итүче, дәвам итәчәк, һәм шушы динне саклау өчен бөтен көчләрен куючы һәм куячак барча мөмин ва мөминәләргә, мөселман һәм мөслимә кардәшләребезгә дә Аллаһның сәламе, Аллаһның рәхмәт ва салаватлары булса иде. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз һәм белегез, һичбер зат, һичбер кеше күпме генә малы булмасын, күпме генә дәрәҗәсе булмасын, Аллаһ Тәгалә аңа бу дөньядан күпме генә мал-мөлкәт, байлык бирмәсен, әгәр дә Аллаһ аны тақвалыктан мәхрүм итсә, әгәр дә ул Аллаһның әмрен әмр дип яшәмәсә, Аллаһның тыйганнарыннан тыелмаса, бу дөньяда күпме генә мал тупласа да, бу дөньяда күпме генә яшәсә дә, ул бәхет сәгадәтне таба алмас. Аллаһның җирендә Аллаһыдан башка бәхетле булып яшәп булмый. Аллаһның җирендә Аллаһыга шөкр итми, аңа гыйбадәт кылмый, күңел рәхәтлегенә, күңел тынычлыгына ирешеп булмый. Һәм кыямәт көнендә дә дөньялыкта тақвалыгы булмаган бәндәләргә Аллаһның рәхмәте ирешмей. Азиз кардәшләрем, исламда сәфәр дигән, ягъни үзеңнең яшәгән җирлегеңне төрле сәбәп, төрле максат белән калдырып, Аллаһның җире буйлап йөрү, Аллаһның җире буйлап сәяхәт итү, әлбәттә тыелмый торган нәрсә, хәтта хәерле эш булып тора. Элек-электән кешеләр Аллаһның шушы җире буйлап сәяхәт иткәннәр, үзләренең ватаннарын калдырып, үзләренең туган җирләрен калдырып, төрле җирләргә сәфәр кылганнар. Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабаларын төрле халыкларга, кавымнарга, төрле патшалыкларга җибәрә торган булган. Исламның бөек нурын, Аллаһның хак сүзен Мәккә белән Мәдинә эчендә генә җыеп ятмаган, бәлки галәм буйлап таратырга, бар кешеләргә дә ирештерергә тырышкан. Шуның өчен ул остазларын әзерләгән, юлчыларын әзерләгән, юлларын тапкан. Аларны әлбәттә сәфәр чыгар алдыннан үз каршына утыртып, аларга төрле насихатлар бирә торган булган. Шулай итеп, исламда сәфәр әдәпләре дигән нәрсә килеп чыккан, урнашкан. Әлбәттә, кардәшләрем, сәфәрләр төрле була. Әлбәттә, иң хәерле, иң изге сәфәрләрдән хаҗ сәфәре, чөнки сәфәр кылмыйча хаҗ кылып булмый. Әгәр дә бер фарыз, исламда шундый кагыйдә бар, әгәр дә бер фарыз гамәл икенче бер гамәлдән башка үтәлмәсә, димәк ул гамәл дә фарызга әйләнә. Мәккәгә сәфәр кылмыйча хаҗ кылып булмый. Димәк, хаҗ кылу фарыз икән, Мәккәгә сәфәр кылу да фарызга әйләнә. Шулай итеп, хаҗ сәфәре, булсынмы ул гомрә сәфәре, булсынмы ул башкаларга дәгъват кылу, ягъни Аллаһның сүзен башкаларга ирештерү өчен дәгъват кылу өчен сәфәр кылу, һәм шулай ук иң изге сәфәрләрнең берсе булып тора, үзеңнең туган җиреңне, ватаныңны калдырып, гыйлем алу сәфәренә, ягъни галимнәр булган,
Аллаһ Тәгаләнең динен, хак динен безгә күпкә яхшырак белгән, бу мәсьәләдә безгә күптән үстен булган галимнәр яшәгән җирлекләргә сәяхәт кылу, әлбәттә бу безнең тарихыбызда зур урын алып тора. Шулай ук сәфәрләрнең берсе үзеңнең дөньядагы ризыгыңны эзләү, кәсеп итү, сәүдә кылу өчен сәфәр кылуда санала. Чөнки кайбер кешеләр әйтергә мөмкин, ничек инде хаҗ сәфәре белән бергә, ничек инде дәгъват кылу сәфәре белән бергә, ничек инде гыйлем алу сәфәре белән бергә изге сәфәр булсын, дөньяны кәсеп итү дип әйтергә мөмкин. Акча эшләү сәфәре, кемдер Европага, Америкага, башка җиргә бара, ул эш белән, эш командировкасына, ниндидер килешүләр төзү өчен, ниндидер үзенең мал-мөлкәтен алыштыру өчен. Әлбәттә, җәмәгать, әгәр дә бер кеше сәүдә, халал сәүдә юлында булган сәфәрләрне дәрәҗәсез бер сәфәр дип әйтсә, ул ялгыша. Аллаһ Тәгалә Музаммил сүрәсендә нәрсә диде? Ва аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим ва ахаруна ядрибуна фил ард ябтагуна мин фадлиллаһи ва ахаруна юқатилуна фи сабилиллаһи диде. Кайберләре диде кешеләрнең җир буйлап сәфәр кылалар, җир буйлап йөриләр, Аллаһның аларга булган нигъмәтләрен эзләп ди. Ягъни Аллаһның безгә язган ризыгын эзләп сәүдә кылу нияте белән сәфәр кылалар ди. Ә кайберләре Аллаһ юлында җихад кылу өчен сәфәр кылалар ди. Менә шушы ике сәфәрне тәфсир кылып галимнәр нәрсә диделәр? Аллаһ Тәгалә хәтта җихад кылып сәфәр кылудан да алда китерде ди, кешенең халал ризык белән Аллаһ язган ризыгын эзләп чыгып китүе ди. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ, хәтта кешенең халал ризыгын гаиләсенә өчен, үзенең яраткан хатынына, баласына өчен булган ризыгын эзләп каядыр чыгып китүе дә, әлхәмдүлилләһ, бу да гыйбадәт сәфәре, бу да изге юл булып тора. Шулай ук кардәшләреңнең хәлен белү. Каядыр башка бер авылда, каядыр башка бер шәһәрдә, каядыр башка бер илдә үз ризыгын табып яшәп ятучы кардәшләрнең хәлен белү, бу дагын хәерле сәфәрләрнең берсе булып тора. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, әлхәмдүлилләһ, инде узган атнада кардәшләребез белән Үзбәкстан җирендәге кардәшләрнең хәлен белү өчен сәфәр кылырга ниятләп, Аллаһ Тәгалә сәфәребезне ачты һәм шунда җиңеллек бирде. Мин үзем бу сәфәр турында кайбер насихатларны, кайбер гыйбарәтләрне соңрак сөйләрмен дигән идем. Ләкин кардәшләр белән киңәшләшкәч, инде андагы ялкын сүнеп, инде ул насихатлар икенче төрле булыр, онытылыр дип, инде бу хутбәдә шуңа тукталырга булдым. Шуннан да җәмәгать, бүгенге көндә без белергә тиешбез, шушы Үзбәкстан җире, безнең үзбәк кардәшләребез арабызда алар бүген күбрәк булса дагын, сугыш чорларыннан соң безнең җирлектә ашарга булмаганда, ризык булмаганда, бик күп безнең татар бабайларыбыз, әбиләребез үз гаиләләрен алып, ризыкларын эзләп шул якларга киткәннәр. Хәтта үземнең 53нче елны, 52нче елны үземнең әниемнең әтисе, үземнең бабам да шушында ризык таба алмый, иза чигеп, ул шул җирләргә барып урнашып, шунда аларның балалары, шунда алар туганнары белән урнашып яшәгәннәр. Һәм әлхәмдүлилләһ, шул Үзбәкстан җирләре аларны үзләренә кабул итеп, күпме татарларны, бик күбесе кавышып, бик күп үзбәк егетләре татар кызларына килгәнгә куанып, гаилә корып, әлхәмдүлилләһ, безнең милләттәшләребез шунда үз ризыкларын тапканнар. Әлбәттә, җәмәгать, бер җиргә барсаң, аннан кайткач кимчелекләр дә сөйләргә була, булган якларын да сөйләргә була. Үземнең гадәттә кимчелекләрне күзем күп күрсә дә, ләкин мин үзем белән көрәшәм һәм тырышам, кайгына барсам да яхшы якларны күрергә. Чөнки кем нәрсә эзли, ул шуны таба. Кайтып хатыныңнан да кимчелек эзлим дисәң, 1000 кимчелек табасың. Әгәр дә яхшы якларын карыйм дисәң, 2000 яхшылыгын табасың. Шуңа күрә мөселман кешесе ул яхшылыкларны күрә белергә тиеш, әлбәттә. Шуңа күрә җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә менә бу сәфәрдә безгә, бу миңа гына түгел, без берничә кеше бардык, безгә шушы җирлектә бик күп хәерле нәрсәләр күрергә насыйп итте.
Чөнки безгә бит инде күп вакытта әйттеләр, менә Үзбәкстанда динне тыю, динне җимерү, мәчетләр җимерү. Әлбәттә, күп сынаулар аша үтте, кардәшләребез. Дин, андагы вазгыят бик күп сынаулар аша үтте. Заманасында бик күп галимнәрне дә төрмәгә утырттылар, бик күп мөселманнарны эзәрлекләделәр. Ул хәзер дә сизелә, ләкин альхамдулилlah, бик күп хәерле нәрсәләр күрергә насыйп итте. Шуларның берничәсенә туктап, гыйбрәт өчен шуларны әйтәсем килә. Иң нык безне гаҗәпләндергән нәрсә булды, иң беренче күзебезгә ташланган Ташкенттагы мәчетләр. Чөнки әлбәттә без имамнар, без мөселманнар, без нәрсә карыйбыз инде? Без базар карамыйбыз, без мәчетләр карыйбыз. Ул мәчетләрне күргәч, biz сүзсез калдык. Biz телсез калдык. Менә без бүген каядыр мәчет салабыз, үзебезнең Татарстаныбызда, альхамдулилlah, безнең Татнефть бар, безнең Таиф бар, Танека бар, һәм кайсы ягына мәчеткә карасаң да аларның өлешләре керә, безнең нефть бар, без күп вакытта күкрәк кагабыз, ләкин җәмәгать biz салган мәчетләр андагы мәчетләрнең кырына да килә алмый. Кырына да килә алмый. Biz ул зиннәтле сарайларны күргәч, аларның зурлыгын, алардагы һәрбер нәрсәнең үз урынында, үз тәртибендә булуын күргәч, без сүзсез калдык. Мин бигрәк тә мулла булгач, үзем мәчеттә эшләгәч, мин бөтен әйберне карап йөрим, бөтен әйберне тотып карыйм. Ул нәрсәләрне төзү өчен күпме көч кирәк булган. Һәм аларны, урысча әйтәм инде, идеальный порядокта тоту өчен күпме көч кирәк. Ул бит бәләкәй генә мәчет түгел. Альхамдулилlah, анда меңләгән кеше ятырган әллә ничә мәчет. Без бит әйтәбез, безнең Кул Шариф дибез. Альхамдулилlah, Кул Шарифыбыз бик матур. Алар да шул дәрәҗәдә, ләкин алар зур. Аларның бакчалары булсын, анда агачлар булсынмы, бер шүп юк. Үләне киселгән, яфраклары, чәчәкләре каралган. Бөтен җирдә кемдер нәрсәдер себерә, кемдер нәрсәдер җыештыра. Бөтен ковер чиста. Мин йөрим төнне җүләр кеше кебек карап, бер лампочка янмый торган юк. Бөтенесе яна. Без кай вакыт мәчеттә еллар буе лампочка алыштырамыз. Без кай вакыт җәмәгать ни чәчәк, ни агач утырта белмибез. Анда мин сорадым, әллә ничә имамдан сорадым. Имамнар белән күрештек. Альхамдулилlah, бик нык хөрмәт иттеләр безне. Имам икәнне белгәч, хәтта кычкырып йөрмәсәк тә имам турында үзебезнең әйтеп, башкалары шунда мин сорадым. Бу берәр государственный программамы соң? Чөнки хөкүмәт бу кадәр күтәрмәсә, без Кул Шарифны бөтен хөкүмәт белән, ил белән салдык. Шулай бит. Колхозлардан будай җыя-җыя салдык. Бу мәйтәм государственный юк тай, ничегендә алай булсын ди. Моның артында меценатлар тора ди. Үзебезнең үзбәк сәүдәгәрләре тора ди. Хәтта исемнәрен беләләр, кемнәр буларны күтәргән. Альхамдулилlah. Әле алар күтәрү генә түгел, шуларны тотып торалар. Шуларда җыелып, менә бу кардәш әйтә, мин тахаратхананы үз өстемә алам, мин моны алам үз өстемә ди. Альхамдулилlah, җәмәгать, без анда каяндыр кишлактан килгән бер татарлар булып йөрдек, гаҗәпләнеп, авызларыбызны ачып. Мине үземне нәрсәгәдер шаккаттыру авыр. Мин хәзерәк шундый тупас күңелле инде, ләкин мин анда гаҗәпләндем ул нәрсәләргә. Альхамдулилlah, тахаратханалар. Безнең Осман хәзрәтнең шундый бик хикмәтле сүзе бар иде. Театр начинается с вешалки, а мечеть с тахаратханады. Альхамдулилlah, андагы тахаратханалар безнең мәчетләрдән хәллерәк. Валлаһи дип әйтәм. Раббым мине кешерсен. Бу сүзем өчен. Андагы тахаратханалар. Аның зурлыгы гына түгел, аның уңайлыгы гына түгел, аның чисталыгы, аның пөхтәлеге, анда булсын ул система вентиляция. Аның краннары булсынмы. Һәрбер тахаратханага керәсең, 2 полотенце тора. Бүген Казанда без аны кертә алмыйбыз. Бүген имамнарга әйтәбез, әйдәгез шуны эшләгәндә. Кардәшләргә әйтәбез, әйдәгез шуны эшләгәндә. Бит юырга полотенцелар куеп. Сырттан савытка салдың. Кол сыртырга полотенце куеп. Бүтән мәчеттә. Монда битнеке язылган, монда аякныкы җыела, баба ипләп кенә җыя, тегендә сала, яңаларын китерә, целый служба бара. Безгә, ягъни намаз укучыларга хөрмәт әйе. Бүген безнең бар центральный мәчетләр һәрбер районнарда да круглый год җылы су юк. Җылы су юк анда җәмәгать. Анда киләсең, җылы су юк анда. -25 Ташкентта андай градус юк, температура. Бездә киләсең салкында, сәфәрдә керәсең центральный мәчеткә, аның тахаратханасында җылы су юк. Бу безнең булдыклыгыбызны күрсәтми җәмәгать. Моңа күңел рәнҗи. Инде бүген 15 литрлы 1000 ярымга бойлер алып куйсаң, ул нәрсә, ул җәмәгать бер бойлер алып куя алмый менә шул мәчеткә.
Жәмағат, жылы су біз бүгін хал ете алмаймыз. Әтігінде шулар тұра бүтінізі. Әрбір кран янында ложкасы ілінген. Ботинкасын салып юғаннан соң, яңадан киерге оңайлы болсын үшін. Бүтін тахарат, бір тахарат хана мәшітте жоқ. Бүтінісі шитте ойырым бина етіп салынған. Хамул бина біздегі көпкіне мәшітлерден қалдырайық. Әлхамдулилля, қоршалалар, сені ұзаталар. Міне шында қатта намаз оқушылар, алар бүті ұлқатлық кішіні штатта тұтып болмай. Біз бітіні мұнда Ресейде яшаушы қаллы кішілер үйренген, Өзбекстаннан хайыршылық тұр енді, шулайдыр енді. Әлхамдулилля. Аллах Тағаланың рахметі шындай нәрселер көресің. Анда қатта біздің архитекторлар, біздің строительлер, әгер де мәшіт соларға үйренесілері келсе, мәшіт сызарға үйренесілері келсе, шында барып, валлахи айтам, насихат қылам, барып үйреніп қайтыңыз. Ақшағызны қызғанмаңыз. Мәшіт соларға үйренерге керек бізге. Біз мәшіт сола білмейміз. Нашуан көре жамағат, ғажайып нәрселер, Аллахның рахметі шисталық, бұқталық, ишік алдында болсын ма? Аның газонлары болсын, аның ағашлары болсын, аның қималары болсын ма? Біз бет бүгін ауылларға барабыз, татар ауылларында. Бұлған, біз татарлар бұлдырабыз. Барасың татар ауылында, әлхамдулилля, икішар қатлы йұртлар тұра. Шолар арасынан іздеп табасың, 91-ші жылда салынған юқлы барлы замандағы мәшітіне. Ол міскін бір аузар кібік басып тұра. Хатта бір ауылға барғаш көңіл рәнжіп, айттым, негесің сіз шушылай тұтасыз мәшіттігізіне, ясағыз енді бұл мәшітіне, қимасын бұяғыз енді дегаш, меңа хадис кетірелер, мәшітлер қазір тинақ бұлырға тиіш. Тинақ бұлырға тиіш. Аның қырында дворец басып тұра, әлі шуны қадар әлі ол. Менің айттым, айда сенің үйіңі барып қарайбыз, мәйтам. Чүнки машинасы қаллейді, субханалла. Мәшіт хайыршы, міскін басып тұра. Медпункт кебек. Медпунктларда біздің моторрақ, қай бір ауылларда. Шуңа көре, ярамай Аллахның мәшіттен. Пейғамбәріміз уақытында шулай болған. Анда юртларда тинақ болған. Анда бағана отыртқандар да, ортадан сызғандар да, пальмы яфрақлар атқандар. Құяштан көлеге болсын, яңғыр яуса, үске түшмесін. Анда шул болған, ковері да болмаған. Әлегі шулай ясай қалайсан. Біздің үйлер алай түгел, біздің ұтыры берген отлар алай түгел, кондиционер да керек, климат контроль да керек, остан да жылытып, суытып тұрыға тиіш. Мәшітлер хайыршы емескен, алай бұларға тиіш түгел. Алай бұларға тиіш түгел. Шуңа көре жамағат, бұл мәшітлер мәселесінде сөзіне шуның білен ябасын келе, мен анда шындай бір ғажайып ашыш ясадым өзіме. Өзбекстанда бик көп машиналар қимметінде, рұқсат етмейлерді кіртіргеді. Анда бар матизлар, біз аларны қойбыры біз машинаға да санамайбыз енді, Део матиз. Нексиялар бар, бик көп, бүтін жерде шулар. Ләкин ғажайып шунсы бүтінісі шиста, хам бір бәрілген машина көрмәдім мен анда. Хам міне жамағат мен шунсын ғажапландым. Дворец, Аллах юрты мәшіт, келіп жиылышалар матизлар. Мына шу өзбеклер тұталар шул мәшітіне. Бізде келіп тұқтай хайыршы мәшітке, шул мәшіт бәясіндегі бір неше машина. Шулай бет. Қой бір машиналар ауылдағы мәшіт бәясы. Брат, мечети же должны быть скромными дейбіз біз. Мына шуның бір машинасы шул мәшіт бәясы. Анда бүтінісі матизда, мәшіт дворец, Аллах юрды. Шуңа көре жамағат, мұнда мен сейлемейм мәшітлеріні зейнетлеу турында. Мен сейлейм мәшітнің дәрежесі турында. Мәшіттің шисталығы турында, аның пақлығы турында. Шуңа көре мұнда жамағат бізге бик көп ғибрат аларға бола. Бик нық ғажапландырған нәрсе оларның урамнары. Бүтін жерде шиста. Бүтін ертен сағат 6-да, ертен сағат 5-те бүтін үсі сібіркі тұтып берейік. Өзінің қопқа түбін сібірі, лейкі тұтқан, жуа, біз аны бірінші көрген еді қожға барғаш. Менің олай бірлеріне көрген, мен Европаларда болған жоқ, мен ислам еллерінде Дубайда көрген бар, гостиница қоршыларын юалар. Мұнда бүтін кіші өзінің қопқа түбін юа. Анда барлы юқлы асфальт енді оланың. Шуны юу бері, шоткі біле. Бүтін кіші сібірі нәрседі, бүтін кіші шистарта. Урамда бір шөп жоқ. Бір шөп жоқ. Бір жерде көрмәдім, тәмәкі пашқысы көрмәдім. Біздің бетінде проблема жоқ. Баумынға да ташлап кете, 600-й Мерседес келіп тұқты светофорға. Сен аның ортында басып тұрасың. Тәрзә түшеді, бір пашқы тәмәкісін бұлға бата. Проблема жоқ беті. Главный аның машинасы іштен шиста бұлға дейір. Шақарға плевать. Шолай бе? Яңдай нәрселер көрмәді.
Бәлки мин күрмәгәнмендер, бардыр анда да андыйлар. Ләкин Аллаһ миңа аларны күрсәтмәде нишләптер. Менә шуңа күрә җәмәгать, чисталык, пөхтәлек, берсе юа, берсе себерә, монда да безгә бик күп гыйбрәт алырга була. Чөнки бүген күп кенә авылларда авыл советлары ялынып йөриләр, кыймаңны төзәт инде, чөнки аңа тегендә эләгә, өстән эләгә. Бәлки өстән эләкмәсә, ул да җырмас иде инде. Анда бәйрәм алдыннан 9 май җитсә, бой береңне жуй инде, кыймаңны буя инде дип йөриләр. Ялынып йөриләр, чөнки аңа кирәкми ул. Менә шуңа күрә җәмәгать монда безгә күп нәрсә, хәтта бер имам шулай зарлана, яшь имам зарлана бер районда. Менә ди авыл советы белән конфликт. Мәйтәм, нигә соң синең конфликт авыл советы белән? Гел миңа бәйләнә ул ди. Нигә бәйләнәсең ул сиңа? Мәйтәм, нигә бәйләнә? Кыймаңны буямыйсың дип әйтә ди. Мәйтәм, син дөрес бәйләнә бит инде, кыймаңны бит инде буярга кирәк. Буясын ди, мин бит имам ди. Мәйтәм, синең иш имамның арт ягына тибеп кайтарып җибәрергә кирәк. Куып бетерергә кирәк сезнең иш имамнарын. Авыл советы мәчеттән килеп кыймасын буярга тиеш. Җәмәгать кая? Мәхәллә кая? Авыл советының кыймасы беткәнмени буярга? Бөтенесен буярга тиеш ул. Мәчетне кем син буя? Менә шуңа күрә җәмәгать, менә монда да безгә бик күп гыйбрәтләр бар. Иң нык гаҗәпләндергән нәрсә әдәп, әхлак. Барыбер нәрсә генә әйтсәң дә, менә бу совет тәрбиясе безне бик күп нәрсәдә бозды. Һәм алар читтә булу сәбәпле күп нәрсәдән имин бул. Аларның үз халыкның горыф-гадәте калды. Өлкәннәргә хөрмәт булсын. Бер бабай килеп керде, сакалы бар, түбәтәе бар. Беркем дә сорамый ул бабайдан, ничә сүрә беләсең син дип. Сколько ты хадисов знаешь ты, беркем дә сорамый. Бөтен кеше урын бирә. Аң белән килеп күрешәләр. Может, ул кул хуалланы гына беләдер. Ләкин аның сакалы бар, ул бабай. Ул хөрмәтле кеше. Һәм аны бөтен кеше хөрмәт итә. Аңа юл бирәләр юлда. Әгәр дә ул чыга икән, аңа аяк киемен китереп куялар. Ул бабайга, чөнки ул бабай, битте, бүтән аңа бер нәрсә дә яшьләргә кирәкми. Аның Сахих Бухарины укыганмы ул, юкмы? Пасунни живет бабай или нет? Аларны сорамыйлар, чөнки ул бабай, ул хөрмәтле кеше. Ул аның бабасы, ул аның әтисе. Шуңа күрә өлкәннәргә хөрмәт бик нык гаҗәпләндерде. Кунакларга хөрмәт бик нык гаҗәпләндерде. Киләсең, аяк киемеңне ничек кирдең, шулай калдырасың? Ягъни бер почмакта. Син чыгуга аяк киемеңне оңгайга кимдер бурып куя. Бездә калдырсаң тибеп ишрабыз. Ботинка белән өстеннән китәбез. Булар синең аяк киемеңне оңгайга, сиңа уңайлы булсын өчен, уңай, валлахи, җәмәгать үзем белән ишетеп куршылай булды. Уңайлы булсын өчен бурып куя. Кимдер бурып куя? Фамилиясын калдырмаган. Миңа дуга кылады дип көтеп тормый сине. Регистан дигән шушы тарихи мәдрәсәдән чыкканда, мәчет бер кырында мәчет намаз укыдык та, чыгып киләм үземнең күз алдында. 13-14 яшьлек кыз бала. Яулыксыз, современный үзбәк кызы. 13-14 яшьлек. Минем чыкканны күреп, йөгереп килеп миңа ботинка китерде. Мин беренче аңламадым, нәрсә булганын. Ул анда служащий түгел, ул үзенең абыйсы белән Регистан карап йөри. Ләкин ул аңлады, бу минем ботинка икәнне, мин намаздан чыгам, китереп миңа ботинка китереп бирде, кроссовканы. Мин инде моны тиз булай гына я так это не оставил. Мин бу кыз артыннан киттем, мин моны куып җиттем. Бу русча белми, абыйсы килеп җитте, нәрсә булды микән дип. Абыйсы русча белә, мин моннан сорадым. Нигә ул алай эшләдем әйтә. Мин аның өчен бит беркем дә түгел. У нас так положено дип. Өлкән кеше мәчеттән чыга, аңа ботинка китергә кирәк диде. Бездә җәмәгать өлкәннең башыннан чыгып китәләр, ботинкасыннан гына түгел. Ул современный үзбәк кызы. Ул аның канына сеңгән. Һәм мин шикләнмим, аның кияүгә чыккач иренә дә шулай булачагы. Мин аңа шикләнмим. Шуңа күрә җәмәгать менә бер-береңә хөрмәт, кунакларга хөрмәт. Алла сакласын, анда синең кунак икәнеңне белсәләр, сүрәп алып кайтып китәләр. Иенә анда булай дагын инде бер 3 көн ашый алмыйча йөрибез кайтканнан. Шуңа күрә җәмәгать кунакларга булсынмы? Булсынмы ул имамнарга хөрмәт. Имам булган өчен. Бар мәчетләр 3000 кеше сыя. Без уйладык, ахшам бу нидә генә туладыр инде дип. Ахшам намазына ярты мәчет тулды. Без гаҗәпләндек. Сәламнан соң беркем дә кеше өстеннән дә йөрмәй, бәреп дә йөрмәй, бөтенесе турып сөннәт укый. Сөйләшкәндәр Ханафи мәзһәбе икән, Ханафи мәзһәбе. Хөрмәт итәләр бер-берсен. Безнең Галиевский мәчеткә барсаң, муфтиебез, син яратасыңмы камилне, яратмыйсыңмы, ансы синең эш. Ләкин ул бүген муфти безнең. Муфти булар өчен сине хөрмәт итәргә тиеш. Муфтиебез
зикір айтып, дұға қылып отыра, шуның қоршына басып, біздің герой, брат, сүннет бойынша намаз оқи. Мүфтині мысқа, неге керек алай? Әне тігінде бордаған, әне пішмақта оқы, әне тігінде боған астында оқы. Неге сен өзің, қатта ғалимлеріміз айтты, соқалыны да артық, бұны көп ғалимлеріміз айтты, артық өстіріп, тәкәбірлік білән өстірі екен, міне менікі шулай сізнікі, бұда ярамай деділер. Шуңа көре кімдір сүннетні тәкәбірлік білән шлей екен, мүфти қоршына басып, міне шулай. Ол бетінде ярамай жама. Сен сақлайсың екен, сен шуны дұрыс деп таптың екен, сен білен бір кімде соғышмай, ләкин сен хұрмет ет мұндағыларына. Шуңа Құранда намаз мәселесінде, неде кішілер арасында бик көп хұрмет. Һәм не үшін жамағат бик көп қиналғандар да ол. Шулда сәбәп болған. Чөнки 90-нчы елларда менә андай соғышлар көп болған. 90-нчы елларда муфти болған хәзрәт, енді ол бүгін вафат, Мухаммад Садиқ, Мухаммад Юсуф узган баргач аның иендә булдык, рахимахулла, Алланың рахмәтендә булсын. Бик көп тырышкан шейх. Бик көп хезмәт куйган шейх. Ул әйтә, мин дә 90-нчы елда муфти булып килгәч ди, мен ойладым ди, мені советлар, бик көп эзәрлекләр, хөкүмәт мине бик нык аяк чалыр дип уйладым ди. Ләкин мин уйламадым ди, бүтән проблема үзебезнең мөселманнардан булыр дип ди. Безнең бүтән бәла мөселманнардан булды ди. Аннарысын гына государственный машина кабына. Аннарысын гына башлана. Беренче башында мөселманнар үзләре фитнә чыгара, бер-берсе белән сугышып. Менә шуңа күрә җәмәгать Аллаһның рәхмәте, менә мөселман кешесе сәфәр йөреп, ул үзенә гыйбрәт алырга тиеш. Ул үзенең тормышын яхшыртырга тиеш. Һәм менә җәмәгать хәбдәмнең ахырында шуны гына әйтәсем килә, бүген күбрәк вакытыгызны алдым. Гафу итегез. Шуны гына әйтәсем килә. Менә без бүген үзбәк халкы һәм Үзбәкстан җире, менә бу Самарканд, Бухара булсынмы. Ул Үзбәкстан булу кашан гына Үзбәкстан булды әле. Ул бит Бухара әмирлеге. Анда безнең имам Бухарилар, күпме зур өммәтебезнең галимнәре тәрбияләнде. Алар шунда җирләнгән бүгендә. Менә шушы җирләр турында без бүген менә мондагы үзбәкләргә карап бәя бирәбез. Мине үзбәк кардәшләрем гафу итсеннәр. Мин беркемне дә рәнҗетәсем килми. Ләкин кайбер менә монда килгән үзбәкләр алар бүген шул җирлекләрне позор итәләр. Үзләренең әдәпсезлекләре белән кайвакыт. Үзләренең кайвакыт үз эшләрен дөрес эшләмәүләре белән. Менә анда барсаң, син күрәсең, ул чыннан да бөек милләт. Чыннан да ул бөек халык, бик булдыклы халык. Һәм безгә алардан бик күп нәрсә өйрәнергә була. Һәм алар безнең иң яңа, ул безнең аркадаш, безнең кардәш халыклар. Алар бүген мөселманнар, альхамдулилlah, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә бу инде яңа җитәкчелек килгәч, бик күп мәчетләр ачыла, мәдрәсәләр ачыла хәзер. Альхамдулилlah, ниһаят азан әйтәләр. Чөнки азаннар да тыелган иде. Альхамдулилlah, яшьләребез сакал белән йөри башлады. Иншалла кирнәп хаҗларны да ачырлар Алла бирсә. Шуңа күрә кояш чыга ул җирлекләрдә. Аллаһ аларга бәрәкәт бирсен. Аллаһ Тәгалә аларга иминлек белән Аллаһыга гыйбадәт кылып яшәргә Раббым насыйплардан кылсын. Һәм инде безгә дә альхамдулилlah хәерле якларын өйрәнеп, үзебезнең дә мәчетләребезне, дин вазгыятен күтәреп, ныгытып яшәргә Раббым насыйп итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'на бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим. Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Aziz kardeşlerim, bir aydan da az vakit kaldı izgi Ramazan'a. Şuna göre Allah nasip etse biz indi şu ayga әзерләнәбез. Allah nasip etse vaazlar, dersler bulsun deybiz, taravihlar yaxşı gürlep barsın deybiz. Başka yıllarda kebek inşallah. Hem indi menimde bizning zor palatkabız var. Biz indi hazır uylıyız, nişe gitip şu palatkaga 400-500 kişini sıydıraga gün sayın inşallah iftarlar kılırga, iftarlar kıldırırga. Şuna göre bu indi Kazan şehirinde en aldığımı iftarlar bargan mında elikte. Şuna göre biz indi bu dereceni düşürge tiyiş tügel. Allah birse bu yılda biz mında iftarlarını başlayız. Şuna göre kilip aşağıdağına tügel, şu işlerini uyuşturuda yardım etüşler bulsa, kiligiz, rahim etigiz. Allah nasip etse bizden şu 500'lük kişiге күн сайын ризык әзерләсәк, шама белән 75 мең булачак.
75 000 сом. Иншаллах, каждый день собираемся здесь, намереваемся проводить ифтары. Аллах насып етсе, ифтар на 500 человек примерно будет стоить 75 000. Поэтому, если хотите получить аджир, как за один день уразы, то есть за один ифтар, 500 дней уразы, дорогие братья, обращайтесь, чөнки әле бүген көннәр буш, безнең бер ай вакытыбыз бар. Килегез, Аллах насып итсә, инде без хәзер әзерләнеп, ай буе шушында ифтарларга Аллах насып итсә әзерләнәбез. Килегез, бу безгә бөтенебезгә дә мөмкинлек булып тора, шушы изге эштә катнашырга. Инналлаһа ва малаикатаху юсаллуна алан наби يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وأقيم